Татарстанда ел ахырына кадәр жер мәсьәләләре буенча мәгълүматларның гомуми фондын цифрлаштыралар. Хәзер төрле кагаз документларының 97% электрон рәвешкә күчерелгән. Беренче чиратта республика кешеләренең барыннан да ешрак соратып ала торган документлар, участокларга инвентаризация һәм җиргә бәйле материаллар эшләнә. Киләчәктә мөрәҗәгать итүчеләр мәгълүматларны тизрәк ала торган була. Россия иҗтимагый палатасы әгъзалары Салават күпере торак комплексында йортларның сыйфатын тикшерде. Гражданнарны авария хәлендәге торактан күчерү өчен адреслы программа буенча төзелгән фатирларны карадылар, инфраструктураны да бәяләделәр. Салават күпере комплексында күп фатирлы биек йортлар янында авария хәлендәге торактан күченүчеләр өчен билгеләнгән фатирлар да бар. Быел гына да 1000 артык кеше төзекләндерелгән фатирларга күчә ала. Фатирлар буялган, бизәлгән, чиста балконнар бар. Сантехника җыелмасы, газ плитәсе һәм контроль датчиклар куелган. Безгә бик яхшы, уңайлы 2 бүлмәле фатирда кызыбыз белән яшибез. Безгә монда ошый, яхшы уен мәйданчыгы, янәшәдә генә балалар бакчасы урнашкан. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр турында да кайгыртканнар. Алар өчен махсус юллар, киң ишекләр, махсус лифтлар, коляска юллары бар. Biz барыбыз да Татарстанны үрнәк итәбез. Чөнки сез барысына да беренче юл салучылар. Сезнең уңайлы мөхит буенча дәүләт киңәшчесе булуы да безне сөендерә. Без аны хәтта хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгында эшләгәндә дә машина багажнигында коляска йөртүен, яңа торак йортларны кабул иткәндә шуңа утырып тикшереп йөрүен ишеттек. Бу кешеләр турында кайгыртуның ачык мисалы. Шулай да Россия иҗтимагый палатасы вәкилләре кайбер кимчелекләрне дә тапты. Коляскадан фатирга, ваннага керү ишекләренең таррак булуы ачыкланды. Попытка сделать доступную среду для маломобильных групп населения. Бу халыкның сәламәтлекләре шикләнгән төркемнәре өчен уңайлы мөхитне, инфраструктураның бер өлешен итәргә тырышу. Ул югары дәрәҗәдә тормышка ашырылган. Һәм бу бик әйбәт. Әлбәттә, кайбер шелтәләр бар, әмма тулаем башкарылган эшләр хөрмәткә лаек. Салават күпере микрорайоны турында тәэсирләр турырак булсын өчен, кунаклар балалар мәйданчыгы, сквер аша инвалидлар өчен автомобиль парковкасы буенча икенче йортка кадәр җәяүләп барды. Искиткеч матур микрорайон. Безнең идарәче компанияга теләк бар, чөнки менә дигән ишек аллары, балалар мәйданчыклары. Әмма бер генә балалар мәйданчыгында да аңа кем хезмәт күрсәтүе, әлеге мәйданчыкта куркынычсызлык өчен кем җавап бирүе турында мәгълүмат картасы юк. Бу тикшерү җәмәгать контроле турында закон нигезендә узды. Татарстаннан тыш, быел ул Россиянең тагын 3 төбәгендә үтә. Сыңыннан нәтиҗәләргә йоңмак ясала. Бергәләп күнүзәк проблемаларны хәл итү юлларын билгелиләр. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.